1 сентябрь білім күні оңайынан политехник колледжда тантаналы линейка быйыл укырга төрле юнәлешләр буенча 165 егет һәм кыз килде. Белем бәйрәме илебез һәм республика гимннарын башкарып, флаглар күтәрү белән башланды. Студентларны һәм аларның укытучыларын район башлыгы Разиф Кәримов тәбрикләп, уңышлы уку елы булуын теләде. От имени исполкома, совета, от себя лично поздравляю всех уже студентов, которые выбрали именно Заинский политехнический колледж и остались учиться здесь. Зәйлеләрнең яңа уку елы белән Татарстан президенты исеменнән куратор Иван Гущин да тәбрикләде. Политехник колледж Зәйдәге бердән-бер һөнәри белем бирүче уку йорты. Быелгы уку елында төрле юнәлешләр буенча 545 студент белем алачак. Уку йорты 43-нче тапкыр беренче курс студентларын кабул итте. Майстер сельхозного производства я выбрал профессию. Почему? Потому что пошел по стопам родителей. Планы в дальнейшем работать по такой же профессии, дальше развиваться. Наши ребята получают и права водителей, и права трактористов по категориям. Вообще неплохая квалификация. Могут работать везде, и в сельском хозяйстве, и у нефтяников, и у газовиков. Учатся и дальше продолжают обучение. Гадәт буенча беренче курс студентларына символик рәвештә студент билетлары тапшырылды. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.